Келесі yıldan Түбән-Кама белән Казан арасына 1 сәгатькә тизрәк үтеп булачак. Республикада Чаллы белән Түбән-Каманы урап узачак юл М7 трассасының яңа участогы төзелә. М12 тиз йөрүшле трассадан кала ул республикада тормышка ашырылучы икенче зур федераль проект. Объектның иң зур корылмасы Чулман елгасы аша салына торган күпер. Бүген төзүчеләр безне андагы эш барышы белән таныштырды. Тулырак Рүзәл Шәрипов. Қазір бізде жерде темір блоклар жиыла, анан соң біз аны көтерәбез стапель үстіне и анан соң инде этәбез. Түбән-Кама һәм Ярчаллы шәһәрләрен урап узучы елның иң мөһим һәм зур күпере. Ул Чулман ярларын тоташтырачак. Коры җирдә урнашкан 8 нигез баганасын төзеп бетергәннәр инде. Хәзер шулар өстенә салыначак тимер корылмаларны әзерлиләр. Берсенең озынлыгы 12 метр, авырлыгы 80 тоннадан артык. 130 шундый корылма кирәк. На данный момент безнең җирдәге опоралары җыелып беткән. Судагы опоралары 7 штуктан 6-сы эштә. Бик күп вакыт китә. Күпернең озынлыгы 1 чакрымда 300 метр. Тимер корылмаларның барысында августка әзерләп бетергән ниятлиләр. Аларның нигез баганалары өстенә урнаштырып чыккач, өстенә асфальт җыясы кала. Тәүлегенә монда 400 кеше эшли. Күбесе Кырым күперен төзүдә дә катнашкан. Бу объектны ясаганда да шунда сыналган заманча технологияләрне кулланалар. Әйтик, нигез баганалары өчен бер юлы 2 чокыр казып була. Бу эшне дә 2 тапкыр тизәйтә. Хәзер төзүчеләрнең күп өлеше күпернең иң катлаулы өлешендә эшли. Алар су астындагы баганаларны ясый. Моның өчен алар елга төбенә тимердән менә шундый махсус тышча ясап куйганнар. Баганалар әзер булганчыга кадәр алар шуның эшендә эшли. Суда 7 нигез баганасы урнаштырылачак. Елганың тирәнлегенә карап, аларның биеклеге 37 метрдан 46 метрга кадәр җитә. Бер багананы ясар өчен генә дә 36 субай кагарга кирәк. Судагы баганаларны төзегәндә без махсус күчмә корылмалар кулланабыз. Бу да яңа технология һәм вакытны әрәм итмәскә мөмкинлек бирә. Таллетида күпер ясаганда нәтиҗәләрен күрсәтте инде. Түбән-Кама һәм Ярчаллыны урап узучы юлның гомуми озынлыгы 82 чакрым. Анда 10 күпер, 5 транспорт чишелеше төзелә. Машина йөртүчеләр өчен 2 якка икешәр полоса каралган. Бердән тәүлегенә 25 мең машина үтә алыр дип планлаштыралар. Бу шәһәрләр аша узучы транспорт ташкынын киметеп, Түбән-Кама белән Казан арасындагы юлны да кыскартачак. Шуңа яңа елның ачылышын машина йөртүчеләр аеруча зарыгып көтә. Быстрая доставка груза. Вакыт янга калачак, бик уңайлы булыр, тиешле урынга тиз барып җитеп була. Хәзер юлларда хәрәкәт бик күп, яңа юллар, күперләр бик кирәк. Срежет путь. Юл турае ерак юлга йөрүчеләр бик тә куаначак дип уйлыйм. Түбән-Кама һәм Ярчаллыны урап узучы юл Казан-Екатеринбург тиз йөрүчле трассасының бер өлеше. Аны узган ел төзи башлыйлар. Эшләр 30%ка башкарылган графиктан алда баралар. Трассаны киләсе елның декабрендә кулланылышка тапшырырга ниятлиләр. Түбән-Кама районыннан Рүзәл Шәрипов, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Елның коры килүе, яңгырларның аз явы иген уңышының кимүенә китергә мөмкин. Бу турыда бүген Түбән-Камада үткән эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә сөйләштеләр. Районда туфрак катламында дым җитәрлек түгел дип белгечләр. Явым-төшем нибары 9 мм тәшкил итә. Бу айлык нормадан 10%ка кимрәк дигән сүз. Май башында кырау тушу сәбәпле 673 гектарда техник культуралар эшегән була. Аларны яңадан утыртырга туры килде. Терлек азыга җитәрлек түгел дип тагын 600 гектарга печән чәчкәннәр. Нет влаги, ветра, они, конечно, свое дело делают. Дым юк, җил көчле, бу туфракның кибүенә китерә. Безгә Аллаһы Тәгалә сынаулар бирә. Шуңа яңгыр явуын теләргә кирәк. Явым-төшем шәһәргә дә, авыл җирлегенә дә бик кирәк. Продуктивной влагой, дождями.